Эфирде жаңалықтар вақты студияда Алсын Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі чарылышының төп темалары. Тішлерін де шистарта олмылар. Совет урамында орнашқан йұртта яшаушылар канализация турбасы тығылудан интіге. Мы не умываться реально не можем, не кушать элементарно, посуду помыть, мы ничего не можем. 4 дня это вот у нас уже. Яңа спорт бинасы. Қолабызда Кизра деп исемленген футбол манежі ашылды. Биреде 2 мини-футбол майданчығы урнашқан, шулай ук манежның 2 башында да теннис үстәлләре, тренажерлар урнаштырылган зоналар бар. Россия ерегі. Бойлау ұшағы оты салынған капсулыны Ознақайға кетірділер. Сәләмәтлек, балалар қуаныш көріп, алтын тойларға хатылықтарға ясын, әрбір ғайлаға. Совет урамы 187 адресі бойынша орнашқан йұртта яшаушылар 4-ші күн канализация турбасы тығылудан интігелер. Бедревке барып, юынып тішлерін де шистарта олмылар. Олар арасында 9 бала, 2 пенсионер һәм 1 инвалид бар. Қойбірлері тішлерін шистарту үшін Долазия елғасына барса, икеншілері Бедревке урамға шилек білен йüри. Әлігі проблема турында олдағы материалда. Мы не умываться реально не можем, не кушать элементарно, посуду помыть, мы ничего не можем. 4 дня это вот у нас уже. Совет урамы 187 адресі бойынша орнашқан йұртта яшаушылардың проблемалары 3 ел элек үк башланган. Шул вакытта канализация исе барлыкка килә һәм фатирларда вак шибеннәр тарала. Получилось так, что соседи у нас умерли, и квартира пустая. Күршеләребез үлгәннән соң фатир буш калды, бөтен сәбәп менә нидә булган. Йорт эчендәге канализация чирегән һәм барысы да ис һәм бөтен машкара оннан чыккан. Идарәче компанияга мөрәҗәгать иттек. Бернинди дә файда юк. Ну, толку нету. Идарәче компанияның хәл итүен күрмәгәч, халык үз акчаларына ремонт эшләрен башлый. Ләкин чирегән канализация турбасы бәләнең яртысы гына. Моннан тыш канализация чокырлары тулган. Йортта бедрефтән, ванна һәм раковинадан су кире өйгә кайта. Вот стоит. Вот не уходит вода. Сейчас в данный момент стояк полностью. Хәзерге вакытта стояк тулысынча тулы. Барлык калдыклар минем фатирымда кире чыга. Туалет белән ванна тулды инде. Без инде 4-нче көн су белән дә, канализация белән дә куллана алмыйбыз. Ни канализации. Күп фатирлы йортны тоту белән Альянс идарәче компаниясе шөгыльләнә. Алар язма гариза килмәгәнен билгеләп үттеләр. Канализация турбасы белән бәйле хәлне алар яшәүчеләр язмача мөрәҗәгать иткәннән соң карарга әзер. Су каналы хезмәткәрләре үз чиратында канализация чокырындагы тыгылу турында комментарий бирделәр. 12 апрель идарәче компаниядан Совет урамы 187 адресі бойынша канализация коллекторының тыгылуын бетерүгә гариза килде. Шул көнне анда бригада җибәрелде. Соңра гариза кабат килде. Бүген тыгылу бетерелде. Коллектордан салфеткалар, бедреф кагазе һәм чүпрәкләр белән аралаш кирпечләр алынды. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, материал чыгу вакытына яшәүчеләр чыннан да ванна һәм унитаздан су китә башлады дип хәбәр итте. Якшәмбе төшке аш вакытында әлмәтләрне куркыныч астына куйган Ират турында хәбәрләр тиз арада социаль челтәрләрдә таралды. Ират руль артына утырып машина белән җәяүлеләр юлыннан уза. Светофор сигналына да игътибар бирми. Социаль челтәрләрдә язучыларның комментарийларын укысаң, Ират шул рәвешле үзенең шишелмәгән низагына халыкның игътибарын җәлеп иткән. Халык сүзләренчә, Иратның баласы юл һәлакәтенә очраган. 29 март көнне 2007 елгы кызны Лада Гранта машинасын йөртүче 21 яшьлек егет бәрдереп урыннан китеп бара. Ләкин аңа җәза бирелми. Шул сәбәпле әти кеше башка сыймас адымга бара. В отношении него составлено 11 протоколов об административных правонарушениях. Кроме этого, собраны проверочные материалы. Әлеге Иратка 11 төрле хукук бузу протоколлар язылган. 318 статья буенча тикшерү материаллары җыелган. Үзенең мондый тәртибен Ират халыкның игътибарын җәлеп итү өчен эшләдем дип аңлата. Аның сүзләренчә, кызы белән булган юл һәлакәтенә полиция хезмәткәрләре игътибар бирми. Гаепле кеше һаман ирекле дип сөйли бу Ират. 2007 года рождения, в связи с чем виновник до сих пор остается на свободе и уголовное дело не возбуждено. Хукук саклау органнары хезмәткәрләре әйтүенчә, 21 яшьлек машина йөртүчегә җәза бирелгән. Аңа карата 6 административ протокол төзелгән һәм егет 12 айга транспорт белән идарә итү хукукыннан мәхрүм ителгән. Барлык материаллар судка тапшырылган.
Билгеле булганча 2024 ел илебездә гаилә елы буларак билгеләп үтелә. Елның символы булган Россия йөрәге бөтен Россия гаилә учагы илнең барлык төбәкләренә тапшырыла. Әлеге мөһим символны Азнакай районы Ютазы муниципаль районыннан кабул итеп алды. Капсула Азнакайда нәкъ бер атна булды. Гаилә уты ул тормыш терәге, тормыш символы. Ютазы муниципаль районында яшәүче үрнәк гаилә Абрамовлар кулыннан гаилә утын тапшыру эстафетасын Азнакай муниципаль районыннан Хамидуллиннар гаиләсе кабул итте. Ирек һәм Резида Хамидуллиннар үзләренең шәхси фермер хуҗалыкларын булдырганнар. 5 бала тәрбиялиләр. Гаилә корып яши башлауларына 10 ел була. 24 ел гаилә елы булып билгеләнеп үтә. Бөтен гаиләләргә инде тигез тормыш телисе килә. Сәламәтлек, балалар куаныч күреп, алтын туйларга хәтле ясым һәрбер гаиләгә. Ирек һәм Резида гаилә утын тантаналы рәвештә Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шәйдуллинга тапшырдылар. Символны алып кайттыгыз, гаилә учагын алып кайттыгыз безнең Азнакай районына. Ул инде бөтен Россия шәһәрләре буенча, Татарстан шәһәрләре буенча йөреп чыгачак. Очрашуда күп еллар тату гомер кичерүче гаилә парлары да катнашты. Расих абый һәм Хатирә апа Валиуллиннарның бергә тату гомер итүләренә 55 ел. 3 кыз бала тәрбияләп үстергәннәр, 4 онык, 2 оныкчыклары бар. Бүгенге көндә без лайыклы ялда булсак та тик тормыйбыз, үз йортыбыз белән торабыз. Чәчәкләрне, җырларны, кешеләрне бик яратабыз. Гаилә уты капсулы Азнакай районында бер атна дәвамында булды. Алга таба аны тантаналы шартларда Мөслим районына тапшырдылар. Фатинович, без инде менә Мөслим делегациясе бергәләп килдек. Менә бездә ЗАГС бүлеге җитәкчесе белән һәм безнең иң күркәм гаиләбезнең берсе Мирзахановлар гаиләсе белән килдек. Бу гаиләнең Мөслимдә белмәгән кеше юк. Менә шуны зур делегация белән килдек. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Гаилә елы уңайыннан Татарстан Республикасында фәнни-технологик үсеш елы кысаларында игълан ителгән шәһәр предприятиеләре һәм оешмалары смотры бәйгесенең йомгаклау концерты булып узды. Шәһәр мәдәният йортында узган чара хакында тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Чараны ачып район башлыгы Марсель Шәйдуллин районда талантларның күп булуын билгеләп узды. Смотрны оештыручыларга, хезмәт коллективларына рәхмәтен белдерде һәм җиңүчеләргә бүләкләр тапшырды. Коллективларыбыз, шундый мотор управлениеларыбыз, барыгызны да тәбрик итәм, котлыйм. Быелгы смотр конкурс нәтиҗәләре буенча Гран-прига Мәгариф идарәсе лаек булды. Беренче урынны Азнакай җылылык челтәре предприятиесе һәм Азнакай үзәк сырхауханәсе коллективлары бүлеште. Икенче урында Актүбә бистәсе, өченче урын район ветераннар советы үзешчән сәнгать осталарына бирелде. Шулай ук аерым номинацияләр буенча да җиңүчеләр бүләкләнде. Безнең ансамблебызга 5 ел. Быел менә беренче урын. Моңа хәтле икенче урыннары, өченче урыннары, быел Аллага шөкер беренче урын. Наш ансамбль существует уже много лет. Булар бар да педагоглар, булачак укытучылар да бар. Безнең ансамблебез Азнакай гөлләре дип атала. Без татар биюен биебез. Авылда да шулай була дигән шаян бию. Безнең ансамбль инде күптән шөгыльләнә. Быел безгә 15 ел була. На смотр художественной самодеятельности. Районыбыз күләмендә үткәрелгән зур йомгаклау концертта катнаштык. Мин дә шул исәптән катнаштым. Нәфис сүз буенча җиңүгә ирешкәнмен. Мине инде зурлап бүләкләделәр. 2 ай дәвамына сузылган үзешчәннәр бәйгесенең йомгаклау концерты җыр биюләр белән бизәлеп югары ноталарда узды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Колабызда яңа спорт бинасы ачылды. Тельман урамында урнашкан футбол манежы Физра спорт үзәге дип атала. Физкультура сауыктыру комплексы нидән гыйбарәт? Җавап Линә Хәсәншинда. Физра спорт үзәге ул футбол манежы. Биредә 2 мини-футбол мәйданчыгы урнашкан. Шулай ук манежның 2 башында да теннис өстәлләре, тренажерлар урнаштырылган зоналар бар. 3000-гә якын квадрат метрлы яңа физкультура сауыктыру комплексы федераль ярдәм һәм инвесторларның уртак көче белән 1 ел дигәндә төзелә. Район башлыгы билгеләп узганча, бу колабыз өчен яңа һәм мөһим тәҗрибә. Мы давно хотели вдохнуть новую жизнь в
Biz күптәннән шәһәрнең элеккеге микрорайоннарына яңа сулыш бирергә тели идек. Һәм менә бу проектны гамәлгә ашыру нәтиҗәсендә Шол тарихлы мәктәпләрнең берсе территориясендә футбол манежын урнаштырдык. Әлеге манежда якындагы 3 мәктәп укучыларының физкультура дәресләре уза торган булачак. Шулай ук футбол белән профессиональ шөгыльләнүчеләр дә тренировкаларын биредә үткәрә алачак. Играть сильнее станем мы все. Неймар, Роналду, Месси. Я хочу стать сильнее их. Илебезнең спорт министры Олег Матыцин белән видеоэлемтә аша тантаналы рәвештә Башкортстан, Татарстан, Бурятия республикаларында һәм Ростов өлкәсендә бер юлы 6 спорт объекты ачылды. Лина Хәсәншина, Раил Латыйпов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе. Кичә Әлмәтнең нефтяник хоккей командасы Кабат төмәндә Рубин белән очрашты. Сериядәге 7нче уен Калабы спортчыларының җиңүе белән тамамланды. 8 ел эчендә беренче тапкыр Петров кубогы финалына чыгучы хоккейчыларыбызны җан атарлар төн уртасында каршы алды. Җиңүчеләрнең һәм хоккей җыны калганнарны без дә күреп кайттык. Петров кубогының икенче финалистын билгеләүче Әлмәт һәм Төмән хоккей командаларының хәлиткеч очрашуы якшәмбе 14 апрельдә узды. Очрашуның 8 минутында Данил Гыйззатуллин һәм Ислам Хәсәнов тапшыруларыннан исәпне сакчы Денис Цуканов ача. Әлмәт егете Дмитрий Быков уеннан чыгарылганнан соң төмәнлеләр өстенлектән файдалана һәм бергә бер исәбен урнаштыра. Беренче 20 минутның ахырын һәм икенче периодның башын Калабыз хоккейчылары бер уенчыга күбрәк булып үткәрә. Икенче периодта Рубин капкасында урынны көтмәгәндә Егор Назаров түгел, ә аның иптәше Алексей Щетилин ала һәм безнең команда алга чыга. 2 минутта үтми Әлмәтлеләр үз өстенлекләрен ныгыта. Михаил Мокин һөҗүм зонасына керә, ә Иван Емец шайбаны кабул итә һәм капкага җибәрә. Икенче тәнәфестән соң кунаклар бик сак эш итә, ә капкага кадәр очкан сирәк алкаларны Артур Әхтәмов чистарта. 4 минут ярымнан соң Рубин 6-40 хоккейчысына күчә. Штурмнарның берсендә бу нәтиҗә китерә. Илья Берестенников 2-3 исәбен урнаштыра. Интрига яңадан торгызыла. Ләкин финалга кадәр калган 2 минуттан артык вакыт эчендә Әлмәтлеләр көндәшенә башка бер нәрсәдә рөхсәт итми. 2-3 сериядә мөһим 4нче җиңү. Хәзер безнең команда төп максат Петров кубогы өчен көрәш алып барачак. Финалда безнең команданы ярым финалны бераз иртәрәк тәмамлаган Тулының АКМ командасы көтә. Төнге беренче ярты. Берничә сәгатьтән күпләргә эштә һәм укуда булырга кирәк. Әмма 8 ел эчендә беренче тапкыр финалга чыккан команданы тәбрикләми һәм җиңүче итеп каршы алмый булмый. Әлеге видео язмада безнең командага җиңү китергән соңгы уенның 2 гол авторы Иван Емец нәни җан атарына автограф бүләк итә. Что испытываете? Не знаю. Ну, пока непонятно. Скорее. Все впереди еще. Әлмәт иҗтимагый үзәге залында бокс белән бәйле 60-тан артык кешене бергә мөһим сәбәп җыйды. Әлмәт язучылары Рей Салахов һәм Валерий Симоновның Калабызның бокс мәктәбе юлы турында яңа китабы дөнья күрде. Китапны презентацияләүдә безнең төшерү төркеме дә булды. Этот спорт не захочешь менять на другой, хоть победы даются ценой дорогой. Еще в детстве мы вышли на первый свой бой, и ковался годами характер мужской. И когда
Звонкий гонг судьбы китабының презентациясы бокс гимны белән башланды. Аннары сүз авторларның берсе Рәис Салаховка бирелде. Ул үткәннең хәзерге заманның аерылгысыз өлеше булуын билгеләп үтте. Безнең шәһәрдә бокс барлыкка килү вакытындагы тренерлар һәм үз җилкәләрендә аны хәзерге образына алып баручылар һичшиксез вакыйгалар упкынында югалып калмаска лаек, диде ул. На 400 страницах так практически описаны все начинатели этой школы, так? 400 биттә бу мәктәпнең барлык башлаучылары, беренче ачышлар һәм бүгенге көнгә кадәр үсеш алырга ярдәм иткән шәһәребезнең барлык бик танылган кешеләре тасвирланган. Общались к этому виду спорта. Все описаны. Китап Татнефть компаниясының финанс ярдәме белән тормышка ашырыла. Идеяның барлыкка килүеннән алып үтәлүенә кадәр төгәл 1 ел уза. Авторлар зур тырышлык белән бу юлны үтәләр һәм уңышның бер өлеше функцияләрнең ачык бүленүе дип билгеләп үттеләр. Я работал здесь, ну и на телефоне, кто живет далеко. Мин монда һәм ерак яшәгәннәр белән телефон аша эшләдем. Рәис үзенең төп эше аркасында Казанга, башка шәһәрләргә еш барды. Һәм анда Әлмәттән чыккан бокс белән шөгыльләнүчеләр белән очрашты. Выходцами из Альметьевска. Презентация вакытында кунаклар истәлекләре белән уртаклаштылар. Аларның берсе бокс буенча танылган тренер Геннадий Храмов. Ул билгеләп үткәнчә 60 ел элек бу спорт төре безнең шәһәрдә зур популярлык казанган. Это было, конечно, на самом деле. Бокс, әлбәттә, ул вакытта бик шау-шулы популяр спорт төре иде. Шәһәрдә һәр 5-нчесе мөгаен бокс белән шөгыльләнгәндер. Занимались, ну, наверное, каждый, можно сказать, 5-й нашего города. Звонкий гонг судьбы Рәис Салахов һәм Валерий Симоновның 2нче гомуми китабы. Музыкантлар турында беренче китап 2022 елның декабрендә чыкты. Киләчәктә дә авторлар яңа китаплар чыгарырга ниятли. Все помнят, планы не повторяется такое никогда. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.